Сенке туймас, күзлерім сиде күреп. Бу көннәрдә Казанда Кәрим Тинчурин исемендәге 7-нче Халыкара милли драматургия театр фестивале дәвам итә. Бездә кунакта бу уңайдан Виктор Коков, ул Россиянең атказанган Хакас Республикасының халык артисты, һәм Гөлфия Кокова, Россиянең һәм Хакас Республикасының атказанган артисты. Мөхтәрәм кунакларыбыз, исәнмесез? Исәнмесез, кадерле туганнар, исәнмесез. Сезне Казанда һәм менә шушы студиябызда сәламләүебезгә бик шатбыз. Сезнең Казаннан хис кичерешләрегез нинди бүгенге көндә? Нинди тәэсирләр алдыгыз? Безнең Казан матур, безнең Казан шундый үскән. Менә әйтәсе килә, эй Казан, нурлы Казан, данлы Казан, матур Казан. Казанга кайткан саен шатланып, куанып йөрибез. Һәм инде бу аңлавымча сезнең шушы фестивальгә килүегез Казанга беренче генә килүегез түгел, шулай бит? Юк, беренче килүебез түгел. Без бөтен фестивальләрдә дә катнашырга, аралашырга телибез. Чакырсалар, безне чакыралар, Аллага шөкер, киләбез, үзебезнең спектакльләребезне күрсәтәбез. Ягъни менә Казанда узган нинди генә мәдәни чара булмасын, сез инде катнашасыз, киләсез. Мәдәни элемтәдә торасыз һәр вакытта да. Навруз, туганлык фестивальләрендә бу фестивальгә беренче мәртәбә килдек. Кәрим Тинчурин исемендәге фестивальгә монсы беренче мәртәбә. Аңлашылды. Виктор әфәнде, сезнең нинди хис кичерешләрегез Казаннан? Ну, впечатления самые наилучшие, потому что, ну как, мы часто бываем здесь. Почти каждый год. Это, ну так вот, уже 40 лет. Поэтому вот даже сказать коротко так вот, прошлым летом, которая Сибириада, вот, универсиада, которая, в общем-то, прошла в Казани, то есть Татарстан показал свою высокую культуру во всем. То, что он может проводить международные всякие игры, понимаете? И мне кажется, просто он на сегодняшний день центр тюркских наших народов. Просто вся культура. Почему мы сюда съезжаемся через 2-3 года. Поэтому это очень большие наши друзья. Тут мы, в общем-то, общаемся. Тут мы договариваемся, как двигаться дальше, куда толкать наше театральное искусство. Вот так вот. Аңлашылды, рәхмәт. Гөлфия ханым, сез үзегез Хакас Республикасына ничек килеп чыктыгыз? Мин үзем театральный институтка кирип, Ленинград, Санкт-Петербург, Ленинград булган вакытында театральный студияда укыдым. Үзегез кайда туып үстегез? Иң беренче шуннан башлыйм инде. Мин үзем Казанда, Зеленодольский районда, Күлбәш авылында туып үскән кыз. Ул авылда минем хәзер энекәшем яшәп ята. Менә аңа бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Кайткан саен, аның фамилиясе Сабиров Рөстәм, иптәше Люция, алар безне шундый яратып, шундый матур итеп каршы алалар. Нигезләрен бик матур итеп тоталар. Зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Мин шул Күлбәш авылыннан. Әле менә шушы фестивальгә кайткач та Күлбәш авылына да кирип чыккансыздыр, җай таптыгызмы әле? Әле җай табылмады. Менә бүген иртәгә шунда юл тотабыз, Алла бирсә. Алла бирсә. Ярый, юлларыгыз уңсын. Хәзер инде сезнең яшьлек елларына кайтып, тагын бер кат менә шул Хакас Республикасына ничек барып чыгуыгыз турында кыскача гына. 74 елда шул институтны бетереп, менә шулай туры килде. Мин Виктор Сергеевичка кияүгә чыгып, шул Хакас милли театрына киттем. Менә быел безнең 40 ел шул театрда эшләгәне безгә. Менә шулай гына, менә 40 ел шулай эшләп ятабыз. Мин анда киткәнемә бер дә үкенмим. Мин анда зур-зур, матур-матур рольләр уйныйм. Халык мине ярата, Иптәшем начар түгел, Аллага шөкер, бергә шулай матур итеп яшәп ятабыз. Әлбәттә, парың үзеңне аңласа, ул икеләтә бәхет. Шушы фестивальгә нинди спектакльләр алып килдегез, Виктор әфәнде? Вчера вот мы сыграли свой спектакль, который привезли, Ханмерген. Ну, до этого у нас мы привозили «Короля Лира». Зрители казанские, наверное, видели это. А еще раньше «Ревизор» Гоголя. Это тоже, в общем-то,
успешный спектакль прошел. Но вчера вот эта наша национальная драматургия, очень ведущий наш драматург Валентина Шулбаева написала. В общем-то, спектакль поднимает вопросы. Теперь, наверное, все народы это поднимают вопросы о своих корнях. Откуда они, зачем? И, в общем-то, соблюдают ли свои традиции, обычаи. Вот про это вот этот спектакль есть. Ну, вчера мы успешно, в общем-то, отыграли. По-моему, зрителям казанским очень это понравилось. И театральные критики и Казани, и Москвы, в общем-то, одобрили этот спектакль. Поэтому мы ждем вот каких-то новых приглашений, новых свершений в своей работе. Вот так вот. Киләчәктә дә шулай рухланып эшләргә язсын. Гөлфия ханым, менә татар әсәрләрен сәхнәләштерү планда күздә тотылмыймы? Күздә тотыла. Бездә ул спектакльләр бар. Әллә куелды да? Әллә куелды да, түгел куелды. Әле безнең режиссерыбыз менә Юрий Матвеевич Майнагашев аны әйтеп белгәрмәде. Безнең ничә еллар Буляковның пьесасы әбиләр иргә бара. Безнең ул инәйләр иргә бара дигән спектакль. Без аны хакас телендә уйнадык. Аның менә режиссер Майнагашев Юрий Матвеевич ул кичә шушы Хан Миргәннең Миргән дигән спектакльнең режиссеры булды. Менә Виктор Сергеевич Абдулланы уйный. Шул бөтен кеше әйтте. Бу татар бабай дип әйттеләр Виктор Сергеевичка. Ул бик матур, бик яхшы спектакль булып чыкты безнең. Без аны бик озак уйнадык. Киләчәктә тагын күздә тотылмыймы? Күздә тотыла. Безнең бер бик яхшы режиссер бар иде, Александр Тугужеков. Ул һәр вакытта шул зәңгәршәлне куям дип йөргән иде. Безнең хәзер нидә Санкт-Петербургта яшь режиссер 3нче курсны бетерә, менә 4нче курста безгә быел килә дипломный эшкә. Бәлкем ул аның андый уйлары бар. Менә шул зәңгәршәл дип йөриләр инде бөтенесе. Бәлки аны да тормышка ашырырсыз алларда. Без яшь булганда зәңгәршәлдә әзрәк җырлап уйнарга теләк булган иде. Хәзер мин әйтәм, без әбиләрне уйнарбыз инде анда. Алла кушып. Ничек кенә булса да зәңгәршәл ул безнең классик әсәр булып кала. Шундый һәр тамашачыга якын булачак. Рәхмәт, Гөлфия ханым, инде менә шушы фестиваль турында аерып әйткәндә, үзегез нинди тәэсирләр белән китәсез инде фестиваль? Безнең бу фестиваль милли драма конкурслары дигән фестиваль ел сайын безнең театрда үтә. Хәзер менә бу Тимчурин театрына килеп күреп, без яхшы эш эшлибез икән. Без ел буе безнең драматурглар пьесалар язалар, 5-6, шуннан берсен сайлап алабыз да, шуны куябыз. Иң матурын, иң кирәген, иң проблема шушы көннәргә җиткән пьесаны. Менә шундый пьесалар кирәк. Менә монда тоже проблемалар күренде. Аталар, аналар, балалар. Мәңгелек актуаль булган мәсьәләләр. Актуаль проблема. Рәхмәт, бик зур мөхтәрәм кунакларыбыз, киләчәктә дә уңышлар телибез. Менә шундый матур очрашулар насыйп булсын. Һәм бары тик шатланып, матур хис кичерешләр белән генә кайтып, шунда үзегезнең торган җирегездә бүлешергә сыналар белән. Сезгә бик зур рәхмәт. Безне чакырган өчен. Рәхмәт. Мөхтәрәм тамашачылар, бездә кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге 7нче Халыкара милли драматургия театр фестивалендә катнашучылар, Тапанов исемендәге Хакас милли театры артистлары булды. Ә хәзер тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Татарының йөрәгендә. Халкыбызның моңлы сандугачы Илсафтан яңа концерт бәхет тукталышы. 24 сентябрь Ульян, 25 Сызрань, 2 октябрь Буа, 5 Чистай, 6 Туймасы, 7 Октябрьский, 8 Оренбург, 9 Яфарова, 10 Әсәкәй, 11 Азнакай. Җырлы моңлы тамашага рәхим итегез. Татарстанның атказанган